Rashid Altınbayev ismi Ulyan өлкәсендә sport sevişlәргә яхшы таныш. Ул 30 елдан артык балалар спорт мәктәбендә директор булып эшләде. Һәм шул вакыт араганда йөзләгән малайларны зур спорт мәйданына чыгарган олы шәхес. Узган гасырның 90-нчы елларында Ульяновскида беренче сабан туйларını оештыручыларның да берсе ул. Bütün saban toylarının bütün kreşlerini alıp baraydı, 10 kilometre benim indi. Anadan başka bana hazır, anadan ağırrak, bana birge işlerge bir anım bilen ise, anım bilen sileşip duruyor da, işlevi de bir kengelliydi. Rashid sabıy şaqtan uq sport bilen şug'ullana. Үсә төшкәч көрәшне якын итә. Авылларда узучы сабан туйларда көрәшә башлый. Biz birge бәләкәйдән birge Россияларда, Союзларда birge көрәштек. Ул мастер, мин мастер, birge көрәшә бердек, бәләкәйдән дуслар булдык. Гел менә Ульяновскида, Татарстанда, Махачкалада, Мәскәүдә, Калининградта гел бергә. Беренче елларда бу бәйгедә шәһәрдәге спорт мәктәпләре генә катнаша иде. Еллар узу белән аның катнашучылары гына түгел, географиясе дә киңәйде. 10-нчы тапкыр узучы быелгы турнирда илебезнең төрле төбәкләреннән 14 команда катнаша. Он уже у нас почти как международный. На его турнир постоянно все рвутся, приезжают со всех регионов. Весь Татарстан, Чувашия, Мордовия, Мариэл, Йошкар-Ола. Ну, считай, международный турнир. Казахстан. Сегодня на нашем турнире присутствуют 2 команды Дагестана. Рашид Алтынбаев спорт мәктәбендә генә түгел, гаиләдә дә үзенә алмаш әзерли. Мы где-то с ним дома боролись, подсказывал всегда, вместе на соревнования ездили. То есть все это вспоминается. Сейчас у самого растет маленький ребенок, и уже чувствуешь на себе, что тоже начинает что-то бороться, тоже так же с тобой. Ну, как-то вспоминать, передается из поколения в поколение. Балаларны бик яратайды, балалар үзләрендә ярата. Хәзердә до сих пор кандидатлар ниләр, барысы да искә алалар. Сыстырның спорт мастеры, халык мәгариф отличнигы, бик күп сабан туйлар батыры Рашид Алтынбаев истәлегенә уздырылган бүгенге турнирда командалар арасында беренчелекне Ульяновск өлкәсе алса, икенче һәм өченче урыннарны Дагыстан белән Татарстан командалары бүлеште. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.